Sosyal yardımlar, yoğunluklar, özgürlükler bilen tanıştırı için sözde birimiz Leysan İndusovna sizge rahim etiniz. Республика мәлді ярдәм күрсәтү бүлеге аша 2021 елда яңа түләүләр кертелмәде. Әмма барлык түләүләр һәр елдагыча индексацияләнде һәм түләүләр бирелә торган законнарыбызга кайбер үзгәрешләр кертелде. Татарстан Республикасында билгеләнгән яшәү минимумы күләменнән түбәнрәк булган балалы гаиләләргә 16 яшькә кадәрле балага айлык пособие, тулы гаиләле балага 348 сумга, ялгыз ана баласына 918 сумга, алимент түләмәүчеләр һәм хәрби хезмәткәрнең балаларына 519 сумга әйләнде. Күп балалы гаиләләр һәм ятимнәргә юл йөрү акчасы 320 сум, дару алуга айлык пособие акчалары 142 сум булды. Гаилә кереме һәр кешегә яшәү минимумына җитмәсә, 3 яшькәчә балага дарулар алу өчен 5000 сумлык махсус сертификат бирүләр дәвам итә. Бала тудыру йортыннан чыкканда сабый өчен көндәлек кирәк-яраклар тутырылган тартма алу өчен справкалар тоже бирү дәвам итә. 3 чаманнан күбрәк балалы гаиләләр гаилә кереме һәр кешегә яшәү минимумына җитмәсә, бакча өчен балалар бакчалары турында сүз бара инде. Өчен түләүләргә 100% компенсация бирү дәвам итә. 3 ел авыл җирлегендә яшәп, 25 яшькә тикле тапкан беренче балага 50 000 сум, 29 яшькә тикле 3-нче һәм аннан күбрәк табылган балаларга 100 000 сум бирү дәвам итә. Федераль түләүләргә килгәндә, беренче баласын тапкан, уллыкка алган хатын-кызларга 3 ел дәвамында ай сайын бирелә торган түләүләр дәвам итә. Бу елда мөрәҗәгать итүчеләргә ул 9713 сум булачак. 3 яшьтән алып 7 яше тулган балаларга айлык акчалата түләүләр шулай ук дәвам итә. Бу елда мөрәҗәгать итүчеләргә 4856 сум 50 тиен булачак һәм 1 апрельдә безнең бу түләүләргә үзгәрешләр кертелер дип көтелә. 4856 сум ул 50% яшәү минимумының, балаларның яшәү минимумының икенче квартал 20 елның 50%. Шуны кешенең доходына карап 70% һәм 100%ка әйләндерү көтелә. Безнең күп төрле түләүләр өчен документлар җыеп килеп йөрисе юк. Хәзер дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталы аша гариза биреп була. 2020 елның 1 апреленнән башлап аз керемлек буенча ала торган субсидияларга һәм беренче баласын тапкан, улып калган хатын-кызларга бирелә торган пособиялар, путинский выплаталар дип атыйбыз бит инде. Безнең автомат рәвештә озайтулар бара, килеп йөриселәре юк. 32297 телефоны аша шалтыратып тикшертергә мөмкин. Үзгәрешләр турында. Кабинет министрының 2020 елның 10 декабрендә 1141 санлы постановлениесе белән түбәндәге үзгәрешләр керде. Гади пенсионерларга айлык уртача кереме 20 000 сумнан 25 000 сумга тикле булган очракта түләнә торган 180 сум юл акчасы айлык ЕДВ дип атайбыз инде төшеп калдырылды. Юл акчалары, айлык бала пособиялары, компенсацияләре билгеләнгәндә уртача керем мөлкәт белән тәэмин итү дәрәҗәсен тикшерүгә Россия Федерациясе бюджет системасына салымнар, җыемнар һәм башка мәҗбүри түләүләр буенча бурычлар булу да тикшерелә башлады. Мөрәҗәгать иткәннән соң 90 көн эчендә салымнар җайланса, то есть түләнсә инде, барлык төр выплаталар гариза биргән көннән билгеләнә һәм түләнә башлаячак. Безнең бу айда хәзер 800дән артык кешенең түләүләре туктатылды. Налоговыйдан выгрузка белән килеп керде, кешеләрнең түләнеп бетмәгән налоглары, пенилары күпчелек калган инде ул кешеләрнең. Шул кешеләр шуларны түләп бетергәчтен генә 90 көн бирелә аларга буларны түләп бетерер өчен. Шуннан соң гына акчалары бөтен күләмдә чыгачак. 90 көннән соңга калсалар, погасить итәргә задолженностьларын акчалары чыкмаячак. Менә шундый яңалыклар бар. Хәзер тагын әле яңрак кына Забота исемле дәүләт социаль ярдәме һәм хезмәтләр күрсәтүнең яңа форматы барлыкка килде. Анда ярдәм чараларын сайлау процессын автоматлаштыру һәм заявка җибәргәндә автомат рәвештә гариза тутырулар каралган. Забота Татару сайтына кирип карарга була. 28 гыйнвардан эшли башлады бит инде. Менә хәзер сезнең бөтен хезмәтләр анда күчеп биттеме? Телефоннан гына кирип анда бөтен үзенә тиешле ярдәмне карый ала бит инде. Менә эш барамы ничек? Әле җитешмәде, үзем дә кирип карарга ана. Әле изучение дагына әле кирип караганым юк, белмим. Ансын безнең 8 төрле түләү кергән дип укыдым. Әле дальше өстәп барачакбыз выплатларны диелгән.
Bu şol sizin aşağı alına turgan yardımlar var. Yardımlar turunda ya. Менә партылгыстан бирәбез бит инде. Бу шуның бер төре, шуңа әзрәк җайлаганнар, өстәгәннәр дип аңлыйм инде мин. Менә сиңа ничә яшь? Сораулар бирәләр дә ди, например, сиңа ничә яшь, балаңа ничә яшь? Шундый кешеләргә һәм ел язып чыгара. Менә сезгә менә шундый вакытлар каралган дип. Просто теге сорауларга төгәл җавап бирергә кирәк ди. И шуннарсын заявлениелар тутырганда бу үзе автоматически тутырып та бирә ди. Әр моның белән файдаланган кешеләр бар. Bir сумга хәтле бурычлары булган кешеләрнең дә выплаталары туктатылды. Шул бурычларны түләмичә түләүләр дәвам итмәячәк. Күп кеше белми, хәбәрдар түгел. Шуңа эшсез калган һәм эшкә урнашырга теләгән кешеләргә обязательно безгә мөрәҗәгать итсеннәр иде. Без ничек тә теге юлларын күрсәтер идек. Ярдәм итәсе килә кешегә. 4 ай бит инде 40 мең дигән сүз, 40 меңнән артыграк дигән сүз. Менә ниндирәк эшләргә урнаштырылалар бу кешеләр, нинди төр эшләргә? Любой ограничениесі юк. Даже ИПларга урнаштыралар. Эшкә официально урнашу кирәк инде. Официально эшкә урнашкан чиракта любой кешегә. Без инде менә яңа уку бетереп кайткан кешеләргә ярдәм итәргә әзер инде. Алар югары белемле булсалар да, менә сезгә мөрәҗәгать итәләр икән, сез аларны урнаштырасыз. Аларның керемнәре юк бит инде. Уку бетереп кенә кайталар, аларның керемнәре юк. Без аларга запросто менә узган ел гимназиягә кайттылар, 2 кыз. Тагын нигә балалар бакчаларына урнаштырдык, шулай ярдәм итү. Аларның доходлары булмый һәм теге совместно не проживает әтиләре белән дигән справка алабыз да инде без, яздыртабыз да. Былтыр безнең обучение бар иде, быел обучение төшеп калды. Менә шушы үз эшен башлаучылар өчен 1 миллион 650 мең сум каралган. Без инде уйлап торабыз, хәзер әле бүгенге көнгә мөрәҗәгать итүчеләр юк. Үз эшен башлап җибәргә менә тәкъдим итәргә уйлыйбыз инде башка районнар белән дә киңәшләшеп. Например, апрель айында шиби алулар башлана бит инде. Бер гаилә килеп кызыксынып китте, 75 меңгә каз алсак дип. Каз алсак, алар үстерәләр бит инде, реализовать та алар, коптить та алар. Без инде ярдәм киңәш итмәкче булабыз, шиби алып та бит инде 75 меңгә бик күпне алып була. Эшсез кешеләргә, даже эшле кешегә дә үз мәшгульлек эшләп, аны дополнительно кертә ала бит инде ул. Менә шу үз мәшгульлеккә алып буламы? Була, әйе. Сезгә мөрәҗәгать. Әйе. Эшләп торган кеше дә үз мәшгульлек, даже зарплатасы әзрәк була икән, дополнительно подработка өчен дә без бирә алабыз. Үзләренең доходларын арттыру өчен. Анда ничә яшьтән файдаланырга мөмкин мәктәп укучылары? Юк, 18 яшьтән. 18 яшьтән. Ярый, аңлашылды кебек сораулар юк. Рәхмәт сезгә бик зур. Һәм шуңа узган ел бит инде 10 меңдә 85 сум түләй идек. Быел 10 294 сум бу түләүне әзгенә артты.